Ата-ана айрылышканда балаларга психологик яктан нинди ярдәм күрсәтергә кирәк? Бу проблеманы Татарстан Дәүләт Советында Мәрхәмәт, Милосердие, хатын-кызлар берләшмәсе һәм башкалар шәһәр думасындагы өмет депутатлар төркеме парламентарийлары аерым контрольгә алды. Парламент хәбәрләре белән сезне тулырак Алия Галиуллина таныштыра. Татарстан башкаласында Донецк һәм Луганск халык республикаларының бәйсезлеге игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митинг узды. Йөзләгән кеше, шул исәптән яшьләр дә Җиңү паркында сугышчы интернационалистларга куелган һәйкәл янына җыелды. Хәзер Донбасс халкының киләчәге өчен көрәшүче Россия армиясына теләктәшлек белдерделәр. Россия һәм Татарстанның дәүләт алемнәре арасында Донбасс триколоры да күренә. Символ гына түгел, ә безнең халыкларның бердәмлеген раслый торган дәлил. Казанда Донецк һәм Луганск халык республикалары игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митингта йөзләгән кеше катнашты. Республика халкы теләктәшлек күрсәтте. Бу Донбасс кешеләренең һәм россиялеләрнең уртак бурычы. 2014 елда Донецк һәм Луганск шәһәрләрендә үз билгеләнү турында референдум узды. Ул Украина хөкүмәтенең Россия белән тәне мөнәсәбәтләре үзүенә җавап булды. Киев Донбасс шәһәрләрен бомбага тоту белән җавап кайтарды. Мы, конечно, целиком, полностью, со всеми своими мыслями, сердцами находимся вместе с нашими ребятами, солдатами и офицерами, добровольцами, которые действительно честно и преданно выполняют свой долг перед страной. Бәйсезлеккә юл катлаулы булып чыкты. Кемдер Донецк һәм Луганск халкын геноцидтан коткарырга тиеш иде. Казаннан 6 яшьлек Ваня сугышчы интернационалистлар һәйкәленә зур горурлык белән карап торган арада Россия армиясе солдатлары Донбасс халкының азатлыгы өчен көрәшә. Татарстанлылар Россиянең коралы көчләренә дә Донецк һәм Луганск халкына да актив ярдәм итә. Азык-төлек, кием салым беренче кирәк-яракларны озата. Бердәмлек күрсәтеп митингларга чыгалар. Моңа җаваплары да гади, үзебезнекеләрне бер кайчанда ташламыйбыз диләр. Депутатлар Казан ратушасына шәһәрнең барлык социаль хезмәтләре, иҗтимагый оешмалар вәкилләрен, психологларны һәм ЗАГС идарәсе хезмәткәрләрен чакырды. Бергәләп катлаулы мәсьәләләрне уртага салып сөйләштеләр. Төбәк һәм федераль министрлыклар, закон сакчылары да аерым киңәшләр алды. Гаилә таркалу теләсә кайсы баланың психикасы өчен эссез узмый. Психологлар раслаганча, аерылышу сабый өчен зур стресс, аның рухи халәтенә тискәре йогынты ясарга, тәртипләр бозылырга мөмкин. При рождении малыш воспринимает свою семью как данность. Поэтому принятие родителями решения о разводе, безусловно, застигает врасплох. Положение усугубляется также тем, что ребенок постепенно начинает осознавать свою беспомощность, невозможность повлиять на ситуацию. По шкале социальной адаптации Холмс-Рея развод по своей стрессогенности занимает 2-е место после смерти близкого человека. Мондый очракларда психологик ярдәм темасын Казан шәһәре думасы каршындагы яшьләр парламенты башлап җибәрде. Аларның өлкән хезмәттәшләре моңа анализ ясагач, борчылырга урын булуын әйттеләр. В каком состоянии находятся дети, когда им приходится разрываться между мамой и папой, когда они находятся в процессе развода. Это такая боль. Вот действительно очень важно, что этот вопрос у нас в Думе зародился в результате тщательного анализа в молодежном парламенте. Людмила Андреева фикеренчә, шәһәр думасы кеше белән генә бу мәсьәләне хәл итеп булмый. Парламентарийларга законнарга төзәтмәләр кертү өчен федераль хезмәттәшләренә һәм хәтта югары судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Җәмәгатьчелек вәкилләренең дә практик тәкъдимнәре бар. Татарстанның әтиләр берлеге конкрет ярдәмнең махсус проектын эшли инде. Гаиләләр үзләре тынычлык һәм гармония белән ышанырга һәм киләчәккә омтылырга тиеш. У нас предложение есть по школе ответственного родительства. Мы в ближайшем будущем планируем реализовать этот проект в Республике Татарстан. Они, естественно, обучились, познакомились, на чужом опыте посмотрели и обдумали свое правильное решение в дальнейшем, да, как воспитывать ребенка, какое будущее будет ребенка. Ведь самое главное – это у нас дети. Мәрхәмәт, Милосердие депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева түгәрәк өстәл янында фикер алышуга йомгак ясады. Казан районнарында ата-ана аерылышканнан соң балаларга психологик ярдәм күрсәтү буенча гаилә үзәкләре булдыру мөһим. ЗАГС идарәләренә гаилә кризисында булучыларга булышу өчен төркемнәр оештырырга тәкъдим ителде. Мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләреннән мәктәпкәчә һәм белем бирү учреждениелары психологларының эшчәнлеген көчәйтергә кушылды.
Kerakli natija mында bu ishning davom etilishi. Biz hozir rezolyutsiyani qabul etdik. O'sha rezolyutsiyada bitim problemli so'rovlar yozilgan, ham bizning ministrliklarga da, ham shu masala bilan shug'ullangan har bir yo'nalishda ishlagan kishilarga, organizatsiyalarga rekomendatsiyalar berilgan. Bu әле эшнең башы гына. Депутат хатын-кызлар фикеренчә, психологлар җәмәгатьчеләр белән бергә һәр гаиләгә барып җитәргә тиеш. Әти белән әни баласының киләчәге турында уйлансын иде. Фәрит Мөхәммәтшин Төркменстан һәм Россия арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 30 ел тулу уңайыннан котлау юллады. Шулай ук парламент рәисе Куркынычсызлык советы утырышында катнашты. Казанда булачак сәясәтчеләр өчен кадрлар резервы Татарстан Республикасы командасы проекты эшли башлады. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.